Күргәзмәдә конкурста катнашучыларның һәр берсе белән якыннан танышып, алар пешергән икмәкне татып карарга, пешерү серләрен өйрәнергә, рецептларын белешеп язып алырга мөмкин иде. Нинди генә күмәч, калач, ипекәй юк иде күргәзмәдә. Һәр кайсы сокланырлык, һәр кайсы тәмле. Бу минем борынгы бабамның бабасы ясаган ипи савытына салынган ипи. Мин бу ипине баш ясап салам, кич белән әзерләнә башлыйм. Икенче көнне инде менә шулай 2 тапкыр төшереп, шулай ачы ипи барлыкка килә. Ачы камыр белән пешерәбез. Баш ясыйбыз, баш ясаганнан соң яңартабыз, аннан әйбәтләп басып, кабартып 5 сәгать пешерелә инде бер ипи менә. Әнкәйләрчә, элек әнкәйләр шулай пешерә торган ибезнең. Барыш ипиен кулмак белән элекеге әбиләр рецепты белән эшләп чыгып алып килдем конкурска. Исәнсев авылы җирлеге күргәзмәдә икмәкнең табынга килү юлын күрсәткән. Өстәлгә шытып чыккан уҗымнан башлап катлы тәбикмәккә кадәр куйганнар. Бу ипине пешерү өчен иң беренче чиратта без аш ясыйбыз. Мин бу ашны әзерләтенә калдырам да, ул инде аңа керә су, әз генә песок салам, туз һәм аны басып, мин куям эчкегә. Аны эчкәннән соң мин аны уннар салып, кире кабаттан тагын басып, табага салам. Бизәкләрдә мин үзем яратам бизәргә, пироглар пешерсәм дә бизим, бәлешләрне дә бизәргә тырышам. Матур булгачлар каравы күңеллерәк, ашаганда тәмлерәк. Күргәзмәне караучылар кул тегермәнендә будай тарту, җилпүчтә он иләү, камыр басып төш пешерү этапларында күзәтә алды. Музей хезмәткәрләре шундый күргәзмә әзерләгән. Елгабаш авылында яшәүче Рауя Мулла Мөхәммәтова икмәкне 50нче елларда әнисенең бирнә сандыгында килгән кызыл башлы сөлгегә кадерләп төреп куйган. Кулдан килгәнчә тырыштык. Менә монсы заманча дип әйтик инде. Бизәп пешерелгән каравай дип атала инде. Монысы үзебезнең электән үк салган, әнкәйләрдән, әбекәйләрдән калган рецепт белән пешерелгән миш ипие. Бәйгенең гадәти күмәч номинациясендә Олы Чакмак авылыннан Миңнур Нәгыймова, заманча күмәч номинациясендә Октябрь авылыннан Гөлнара Мурадымова, фантазияле күмәч номинациясендә Үрәзмәт авылыннан Дилия Әхмәдуллина җиңү яулады. Җиңүчеләр генә түгел, бәйгедә катнашучылар да бүләкләнде. Икмәк пешерүчеләрнең һәр кайсы район башлыгының рәхмәт хатын, дипломын һәм истәлек бүләген алды. Мондый бәйгеләр соңгысы булмас. Икмәк пешерә белүче осталарыбыз булганда, табыннарыбыз да буш тормас. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.